холкы якын килә торган түгел иде аның. Кушкан эшен эшләмәсәң, тукма батарга да күп сорамый иде. Кемнең балачактан бакча утап, утын кисеп, мал карап, үй җыштырып ятасы килсен инде. Җәйге иртәдә күзгә төшкән беренче кояш нуры белән бергә уянасы да килми, рәхәтләнеп, йомшак мендәремә чумып, төшкә кадәр йокы симертергә әзер мин. Киштән озак уйналган, авыл баласын әйдәкләп, кичке 9-дан җыеп, өйгә бикләп кую юк иде элек. Качышлы, буяулы, әбәкле, 40 төрле уеннарыбызны уйнап тәмам арып-талып, өйгә кайтып егылганда төн уртасы булгандыр. Әти-әнинең сүз әйткәнен хәтерләмим, картайгач кына тудырган кадерле кисәкләрен мине нык иркәләделәр. Ну, ул үзәккә үтә иде. Бу зараза нигә шундый усал икән, кайтмасын иде укуыннан, я тизрәк кияүгә китсен иде дип тели идем. Чөнки мин ялкауны эшкә өйрәтеп, кеше итәргә тырышу аның чынга ашмас максаты иде. Мин аның эшләми торган чагында хәтерләмим. Өйдә чакта үзенә дә, башкаларга да покой юк иде аннан. Иртәнге 6-да «Тор, шым беттеме?» диюне. «Бүген эш юк бит инде» дисәң, бетте. Су коенуда, кояшта кызынуда, уенда, чуртта булмаячак. Җиде тирең чыкканчы, әллә каян, әллә ниләр уйлап чыгарып эшләтәчәк. 60 кеше ап килсәгез, 60-ына да эш табам. Ялкау тәре. Тиз торып бас, бар суга. Ю идәнне, җүнләп ю. Әнә чүбе калды, әнә тегендә тузан. Савытың майлы, кабат ю. Чебиләргә ширәм йылкы. Утасаң юнләп ута. Түтәлеңдә калган чүбүләннәрен авызыңа тутырам. Көнне буе шушы һәм башка дистәләп боерык фигыльләрне үтәп, көн үтә. Я көтү чыкканда чыгып качасың, я шул җаллат кулы астында мыр-мыр сукранып кушканын эшлисең. Тәмле ашарга кушмый, көчләп гимнастика ясата иде ул миңа. Минем баллы да татлы ашап кабарган иркә тәнем җан ачуын чыгара иде. Беләсеңме, ни була күп конфет ашаган кешегә? Алар синең кебек симерәләр дә бух шартлыйлар. Эш эшләмәсәң, гел тәмле ашап тик ятсаң, син дә шартлыйсың. Озак калмаган инде, дип мине куркыта иде. Эшкә өйрәтеп, миемне кайнаткан бу җафа үзе дәреслекләрен тотып та карамады, ә авыл мәктәбен бик яхшы билгеләргә тәмамлап чыкты. Үзлегеннән исә гел татар тарихы, борынгы дәүләтләр һәм табигать турында укый иде. Авыл зиратындагы бөтен борынгы каберләрнең язу ташларын чистартып, аларны укып, ничәнче гасырда нинди кеше күмелгәнен, аларның кайсы бәк, кайсы морза, кайсы тархан булганын язып бара торган иде. Игътибары күп өлкәгә юнәлде аның. Тегү дә текте, техникага да мөкиббән булды, чит телләргә дә, шифалы үләннәр, халык медицинасы белән дә кызыксынды. Иптәшләре ир балалар булды гел. Шулар белән күрше авыл клубларына йөрде, колхоз бакчаларына кишер кыяр бурына йөргәнен дә хәтерләйм. Эшләр авылга авыл сугышканда да катнашып, канап, сыдырылып кайта иде. Үзенә мәңге сүз әйттертмәде. Каршы әйтә, үзенекен итә, кирәксә, малайларга каршы да сугыша иде. 70-нче еллар өчен сирәк хәл. Яшьтән кыз башы белән матайда чапты, машина йөртте, хәтта җәйләрен комбайнчы ярдәмчесе булып та эшләде. Институтның техник факультетын тәмамлап чыкты. Мәктәпкә урнашты. Һәр чак җитди һәм таләпчән иде. Тик никтер үзен укучылары ярата, көтүләре белән артыннан ияреп йөри иделәр. Балалар бакчасында да эшләде, анда да хөрмәт казанды. Шул кадәр усал, үз сүзле, гел нидер куша, өйрәтә, эшләтә, моңа ничек түзәләр икән дип уйлый идем. Җирне, авылны, урман суларны яратса да, шәһәрдә яшәде. Тик гомере буе авылда агач йорт төзеп, мал асрап яшәргә хыялланды. Ире белән балаларын да солдатларча муштрага өйрәтте. Фатирының наят картинка булуы да, тормышының җайлы тәртипле баруы да рульдә үзе булу нәтиҗәсе иде. Гаиләсендә дә аңа сүзсез буйсындылар. Каршы торып кара бар, хәзер телеңне тешләтер. Ире һәм балалары өчен бернинди җилдә дә җыртылмый торган җилкән иде бу усал хатын. Кызының холкы нәкъ үзенекечә. Әйттем, эшлим.
Чит телләр факультетын тамамлап, монда күпме көчәнсәң дә байый алмыйсың, аннан ярдәм итеп тора алырмын, дип Америкага китте дә барды. 2 шәрештә эшләп, булышты аналарына, аның ярдәме белән машина алдылар. Кайтып йөрергә машина булгач, авылдан җир алып, дача булдырдылар. Берничә ел тагын беркемгә дә тынгы булмады. Кайткан киткәннәр җирне таштан, чүптән чистартты. Усал хатын үзе алдан җигелеп, ире белән улын да бу эшкә кушып, кызыл балчыклы, комлы ташлы җирне сөреп, чистартып, шау бакча ясады. Агачына кадәр үзе кисеп ташып, мунчасын, гаражын салды. Бар икән үҗәтлек, бар икән тынгысыз җан, бар икән көч дип, кайчак гарык булып сүгенүчеләр дә булды. Шулай да кеше таш түгел, өзлектө. Исән калырмы икән дигән уйлар килде ул чакта. Башкалага кадәр алып китеп, йөрәгенә операция ясадылар. Аңына килгәндә, аңа карарга куркыныч иде. Хәлең ничек дигәнгә, авылда үй салырга кирәк, дип җавап кайтарды. Йөзләре әле ширдән агарып каткан, куллары ашамаудан хәлсезләнеп, нечкәреп калса да, шәһәр бетерә кешене, авылда үй салам, диде. Мин аның яңа тернәкләнеп килүче, әмма ышкын кергән күзләрен күреп, яши бу булай булгач, дип уйладым. Ходайның рәхмәте үзенең гайрәте белән терелде. Сүзе гомергә ук булды. Әйткәнен бу юлда эшләде. Булган запасын туплап, җитмәгәнен кешедән җыеп, маллар сатып алды. 1000 бәләләр, хәтәр, зур тырышлыклар белән аларны симертеп, сатып, йорт өчен бура булдырды. Үзе хыялланганча, үзе теләгәнчә матурлап, чуарлап, 1 ел эчендә йорт торгызды. Аңа гына хас дуамаллык, эшчәнлек, үҗәтлек белән тырмашып, гадел эш белән табылган акчаны ялгый-ялгый тәки йорт салып керде. Бу зур эштә катнашкан ире белән улына да, башкаларга да аныңча булсын өчен нык түзәргә, җәфаланырга туры килде. Усал хатын бу юлы да эшен җиренә җиткерде, куелган максатына иреште. Шәһәрдән китте. Алмагачлар, шумыртларга күмелеп, шияләргә уралып, авыл күрке булачак үз йортына яшәргә кайтты. Элекке татар авылларында гына булганча, су буеннан тал җыеп, аны үреп, бакчасына киртә урынына читән корды. Карт шумырт төбендә өлгереп килгән алмаларга карап, куанып, шул читәнгә терәлеп утырып, иске җиз самавырдан бөтнекле чәй эчкәнебез әле дә төшкә керә. Үзлегеннән гарәп телен ныклап өйрәнеп, Коръәнне ятлады ул. Намаз укып, ураза тотып, тәкъва яшәүгә күчте. Бу турыда кайберәүләр кебек кычкырып йөрмәде. Рухы таләбен генә чынга ашырды. Туганнан бирле мине типкәләп эшкә, максатчан, үҗәт булырга өйрәтергә азапланган бу усал хатын минем бер туган апам Габделәхәт кызы Илсөяр иде. Бик авыр чакларында да сыгылмый, кичерешләрен күрсәтми, зарланмый, офтанмый, һәр мәсьәләгә мөстәкыйль чишелеш таба торган кеше булды ул. Җилфер буранын уйнатып, аттай җигелеп, җир җимертеп эшләп яшәгән апам ихтирамга лаек булган икән. Мин моны яши-яши генә аңладым. Үзе дә тынмый, башкаларга да җитәкчелек итә белгәннәрнең генә тормышы кайный, дөньясы бара бит. Яткан таш астыннан су акмый. Тукмаулары, нәсихәтләре дә урынлы булган. Иркәләнеп бозыла барган миңа ул биргән сабаклар бик кирәк булганнар икән. Соңгы көненә кадәр зур эшләр башкарырга планнар корды. Авыру булуына карамастан, яшәүдән җиксенмәде. Эшләсә генә яши бу, эше бетсә чирли, ни генә уйлап табып, нинди генә эшкә җиксә дә риза, галәм карабы төзергә генә тотынмасын дип көлә идек. Тик гомере булмады апаның. Шактый планнары, башкарылып бетмәгән эшләре калды. 52 яшендә дөньяны калдырып китеп барды. Тирә-юнны ап-ак кар каплаган, җирнең тынычлап йокыга талган шушы мәлендә апамның туган көненә җыела идек. Аныкы кебек тәмле гүбәдия, ул ясаган кебек чәкчәкне беркемдә дә авыз иткән булмады. Ират эшенә генә түгел, аш-суга да бик оста иде ул. Пешерәм,
Тик синеке кебек тәмле чыкмый, апа. Исән булсаң, мин өйрәткәндә нәрсә карга санадың соң, ачык авыз? Тукмап өйрәтәс калган сине, тавык баш, дияр идең. Бәлки әйтәсеңдер дә, ишетмим генәдер. Дөньялыкта әйткән үзем өчен мөһим сүзләреңне хәтерлим анысы. Нык булырга кирәк. Тормыш аямый ул. Көчсезне бәреп ега да таптый. Яшәргә телисең икән, җибеп төшмә. Рухы көчле кешегә Ходай гайрәтен дә, дәрт дарманын да, муллыгын да бирә дия идең. Бу язмам синең турында истәлек булып китабымда саклансын. Хатирәләрем исә усал һәм тик тормас Илсөяр апаның рухы шәрифенә миннән дуга булып барып ирешсен. Амин. Aralarda jil davullar, selam da yok, haber da yok. Kaderli can deşesimden, uylarımdan yollar salır. Sınılat tıra tik bir sıra, Ayşan, Ayşan, ufuklarda peyda bular. Kaderli can, sınılattıra tik bir sıra.